Менә миңа татар кызлары язды. Безнең акыллы татар җегетләрен кая табырга була? Кайда? Менә без төреккә чыгабыз, гарәпкә чыгабыз, урыска чыгабыз дип. Менә татар егетләре кая йөриләр икән алар? Бүтән җирдә йөрибез. Сезнең белән ничек танышырга буласың? Егетләр белән, татар егетләр белән. Алар театрга йөриләрме? Әллә соң машинада? Эшләп йөрибез. Машинада йөрибез. Менә егетләр кайсы кызларны эзли? Скромно, красиво, Рәхмәт. порядочно, хозяйственно, чтобы порядок был. Кайбер кызлар аптырап йөри. Матур да мин, фатирында бар, квартирында бар. Менә татар егетләре каядыр юкка чыккан. Кайда соң ул егетләр дип аптырап йөри кызлар. Сез кайда качып йөрисез, татар егетләре? Biz mında yakında gına yürüyoruz. Сезнең белән кайда таныша алалар кызлар? Benimle tanışamıyorlar. Şahsen özümle. Ben içi güvetim. Кызың бар инде үзеңә. Занято я Әйе. Шулай да менә татар егетләре ни өчен өйләнмичә күп йөриләр? Алар кемнәрне эзлиләр соң? Bilmem neresi düvetim. Kaya yürüyorlar dip. İzliler üzerine ideal kızların da yani. Идеал кызлар нинди кызлар алар? Ашарга пешерәме, модный киенәме? Бай кызларымы, олигарх кызларымы? Тугра, мне кажется, в первую очередь тугра кыз таба рад өлилер. Текше тугра кыз керек. В первую очередь. İkinci yapan karaganda indi. Добрый болсын kız. İşte düvetim. Менә сезнең әнигез белән, кайнана белән нинди элемтәдә торырга тиеш кызлар? Әни дип әйтергә тиешләрме? Әйе, конечно. Әни дип. Минемчә әни, әнкәй янда. Бергә дустату, сөйләшергә тиеш. Я думаю, еще немаловажный фактор, чтобы человек был по душе и по сердцу. Менә урыс булса, Но у каждого как бы свои критерии, но я думаю, что у меня как бы предпочтение того, что своей народности. өйләнгәндә нинди сыйфатлы кызларга карыйлар егетләр? Ну, белмим егетләр ничек икән. Мин үзем өйләнгән буларак хәзер карар идем. Именно хатынның татарча сөйләшүенә һәм инде гаилә өчен әзер булуына, әйтик, балалар алып кайтырга әзер булуына, күп балалар дип әйтик. Балаларга яхшы тәрбия бирә ала торган, шундый акыллы, тәрбияле, ирен туган хатын булсын. Менә хәзер әйтәләр, татарны саклап калу өчен күп балалык, күп хатынлык кертергә тиешләр дип. 2 хатын булсын, әмма 10 бала булсын дип. Син үзең моңа нинди карашта? Ну, әгәр барсы да дөрес итеп куелган булса, теге бер хатын белән дә 10 баланы алып кайтып тәрбияләргә була дип саныйм. Инде возможность юк икән, безнең балалар йортларында балалар күп. Пожалуйста, кем тели, алада тели икән татар ясый, тели икән ясый. Чөнки, ну, күп бит инде нуждающий балалар, аларга ата-ана назы юк. Менә шулай дип әйтәм. Сез хатыныгызны сайлаганда нинди сыйфатларга игътибар иттегез? Ярдәмче булсын дип, иманлы булсын дип, матур булсын дип. Шул бүтән сыйфатлар күргәч өйләндем. Әйтсәгез иде, егетләр нинди сыйфатларга карарга тиеш илеңне? Ен беренче иманлы булсын. Аннан инде акыллы булсын, матур да булсын. Ен беренче ул хадис буенча диндә булырга тиеш. Рәхмәт.